Мен bugün pişmak pişirge buldum hele. Әненің рецепті, мына бұл рецепті биттәмле шыған. Ул инде аны Инстаграмга куйгандыр. Әллә ничә тапкыр? Koydum. Куйдың. Шуңа күрә карый аласыз. Шундай биттәмле. Майын күп сала безнең әни. Ләкин шулай да ул майлы булмый. Аны ул менә кетертеп кенә тора. May salsam. Әйе, күп май салсаң дип әйтәм. Үземчә бүклим, карагыз әле әни ничек пешерде без. Үземчә бүклим инде мин әни. Haydi haydi. Sen işisin. Мин әле беренче тапкыр пешерәм. Mana sende motor. Рәхмәт. Kanikulda hazır gün sayın temne bile pişiresin bizge. Пешерәм. Tağın nerse pişiresin. Ах, жыртылды әзгән. Әйәр инде. Şimdi tüp kana koy. Шиметеп булмыш аны. İşe. Белмим. Син ничек яшисең аны миңа әйт әле. Малайлар эш түгел ул. Кызлар эше гомер. Бар үз эшләрен эшләле. Миңа күп ача булмас.